20 май көнне Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры бинасында форумның пленар утырышы узды. Аның эчендә Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, Татарстан Республикасы Президенты аппараты җитәкчесе Әсгать Сафаров, Татарстан Республикасы буенча баш федераль инспектор Ринат Тимирҗанов, Бөтендөнья Татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Ринат Закиров, Бөтен Россия мөселманнары үзәк диния нәзарәте рәисе мөфти Тәлгать хәзрәт Таҗетдин, Татарстан Республикасы диния нәзарәте рәисе мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин, Бөтен Россия мөфтиләр шурасы рәисенең беренче урынбасары, Мәскәү өлкәсе мөселманнары диния нәзарәте рәисе Раушан хәзрәт Аббасов, Кырым өлкәсе һәм Севастополь шәһәре мөселманнары диния нәзарәте рәисе Әмралла хәзрәт Аблаев һәм башка рәсми затлар катнашты. Залга җыелган милләттәшләребезне Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов сәламләде. Бисмиллахи-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракату. Хөрмәтле форумда катнашучылар, кадерле кунакларыбыз, сезне чын күңелдән үзебезнең Татарстанда Республика каласында сәламлыйбыз һәм эшләребездә уңышлар телибез. Әлбәттә, безнең ел сайын шушындый очрашулар гадәткә кереп китте. Изге Болгар җыен алдыннан без җыелабыз. Үзебезне борчый торган мәсьәләләрне ачыктан-ачык сөйләшәбез. Һәм быелгы елда яңадан барыгызга да бик зур рәхмәт килүегез өчен. Һәм быелгы елыбыз ул безнең тарихка кереп калачак. Иртәгә Алла теләсә, без барыбыз да Болгар җирлегендә безнең Ислам академиясенә нигез салачакбыз. Ул көнне без күптән хыялланып кеттек. Бу безнең теләкне безнең Россия президенты Владимир Владимирович Путин хуплады. Һәм бу эшне безгә матур итеп эшләп чыгарга кирәк. Әлбәттә, бу вакытлар бик уңай вакыт түгел. Сез күреп торасыз, безнең Россия илендә безнең бернинди ыгызыгы юк. Диннәр һәм милләтләр арасында менә дөнья күләмендә ыгызыгы бик зур. Шуңа күрә шундый дәрәҗәле уку йортын булдыру Россия күләмендә, Болгар җирлегендә, ул Татарстан өчен генә түгел, ул бөтен Россия өчен бик ихтимал. Һәм безгә икенче төрлерәк карарга кирәк безнең мәдрәсәләребезне, бүтән уку йортларын алырга ярдәм итәргә кирәк. Әлбәттә, менә сез һәммәгездә безнең диндәшләребезгә диннең турында сөйлисез, өйрәтәсез. Андый кешеләр киләчәктә дә булырга тиеш. Әгәр дә безнең тиешле күләмдә һәм яхшы укыту йортлары булмаса, безнең гореф-гадәтләребезне, динебезне саклау бик авыр булачак. Шуңа күрә без республика күләмендә менә шушындый үзебезнең уку йортлары буенча программаларны яңадан караячакбыз һәм кыска гына арада шушы академия Болгарда эшләп китер дип ышанам. Һәммәгезгә дә уңышлар, шатланып сезне көтеп торабыз һәм бу килүегез уңышлы булсын. Сезгә барыгызга да исәнлек һәм бик зур рәхмәт телим. Рәхмәт сезгә. Аннары Рөстәм Миңнеханов дин әһелләренә Татарстан дәүләт бүләкләре тапшырды. Татарстан Республикасы Президенты карары нигезендә Татарстан Республикасының фидакар хезмәте өчен медале белән Татарстан Республикасы Әлки районы имам мөхтәсибе Шәйхетдинов Исламетдин Салахетдин улы бүләкләнә. Татарстан Республикасы Президенты боерыгы нигезендә рухи әхлакый традицияләрне үстерүгә, татулыкны һәм конфессияара хезмәттәшлекне ныгытуга зур өлеш кертүләре өчен Россия мөфтиләр шурасы үзәкләштерелгән мөселман дини оешмасы аппараты җитәкчесе урынбасары Абанов Ринат Вәис улына Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелә. Башкортстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте үзәкләштерелгән дини оешмасы рәисе, мөфтинең беренче урынбасары Бибарсов Аюб Габбас улына Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелә.
гарәп теле укытучысы Хөсәйнов Дамир Тәүфиқ улына Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелә. Новосибирск шәһәре Җәмик мәчете имам хатибы Шакирҗанов Сәлим Нәқип улына Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелә. Пленар утырышта Татарстан Республикасы Диния нәзарәте рәисе мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин, Россия мөселманнары үзәк Диния нәзарәте рәисе мөфти Тәлгать хәзрәт Таҗетдин, Мәскәү һәм үзәк төбәге Чуашстан Республикасы мөфтие Әлбир хәзрәт Кырганов, Уфа шәһәренең Ихлас мәчете имам хатибы Мөхәммәд хәзрәт Галләмов, Киров өлкәсе мөселманнары Диния нәзарәте рәисе мөфти Зөфәр хәзрәт Галиуллин, Татарстан Республикасы баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев һәм башкалар чыгыш ясады. Хәзер шул чыгышларның кайбер мизгелләренә күз салыйк. Мөхтәрәм җәмәгать, biz шин мәгънәсендә тарихи көннәрдә яшибез. 29 апрельдә Казанда Болгар Ислам Академиясе киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителде. Алла бирсә, иртәгә Болгарда Ислам Академиясе нигезендә дуа кылырбыз, олы эшне башлап тәгъбирләр әйтербез. Галимнәребез сүзләренә караганда, Ислам дине Болгарга Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шарында хиҗри буенча 6-нчы елда ук килгән. Шунысы да мәгълүм, бу җирләрдә гыйлем йорты булган Дарул Улум. 1080-нчы елда аны Яқуб бин Нугман ачты. Заманында Болгарның галимнәр иле буларак даны киң таралган. Академияны ачып, без янә шушы мәртәбәле дәрәҗәгә омтылабыз. Академия иң беренче чиратта татар дини мирасын саклауны, дини гыйлем дәрәҗәсен үстерүне күз алдында тотып оештырыла. Алдыбызда мөселман өммәтен исламның Ханафи, Матуриди мәзһәбенә таянган традицион кыйммәтләре белән берләштерү, үстерү бурычы тора. Bu meclisler yıldan yıl bölünüp titilip bitken, şitlerden tıkşınılar arkasında titile yazgan saflarımızı tağında birleştirüge, yakın aytuğa sebep bulup dura. Bir vakitlerde Sovyet hükümü vakitinde kaşıp pusup şekirtlerini okutadır idik. Ziratlarda kaşıp pusup gayet namazları okuladır iyi. Bir vakitlerde hatta seherge turgan vakitte terzelerini minderler bile kaplagan vakitlerde ütken bizim etiyenilerimiz vakitinde. Bugün elhamdülillah şehrin kıl ortasında, Cumhuriyetimizin başkalasında şuşlaytırıp prezidentlerimiz bilen de birgeleşip, devletin mesul kişileri bilen jıyılışıp, din işlerimizin de, millet işlerimizin de söyleşu, hal ituculların qarıyız. Neden bu bizim için aşık iş mesele? Kure biz dünyanın işe getirip kayını. İkinci yağından karagan çağımızda imamlarımız, meşitlerimizde hizmet etişi kişilerinin 80-85%, 75-85 yaştan uzgan. Şunun için kadr meselesi, imamlar meselesi en ulu bir vazife bulup dura. Köp meşitlerimizde okutular, Kur'an'ga, namazga bolsun, şularını lektirip alıp, sataşkan fikirler, ekstremistlerin fikirlerini tağıp, kan tuğuğa kitüşilerde estügül. Adam balası dünyaga iki buruş bile kile. Birincisi biz imanını bulup duabız, imanını bulup dünyadan öterli gitip yaşarga tiyiş. İkincisi her selamet kişi aile kururga hem üzerinden son üzerine karaganda bunun kadargına yakşırak bulsa da balalar kaldırga tiyiş. Eğer bugün biz yaşlar naşar deyip zarlanabız iken, bunda yaşlarının bir gayibi de yok. Demek biz etiyaniler, ebi babaylar, cemiyet Allah-u Teala karşısında ikinci buruşumuzunu ötemegemiz. Dünyada bir gene problemi var. O kamil kişi terbiyelev. Dünyada bir gene profesiye var. O etiyani profesiyesi. Eğer kişilik cemiyeti şu şunu oңuşlu öteye alsa, onun bütün meseleler üzerinden özü şişile. Buna şuna göre bizim bu yaşlarga terbiye biru meselesi degen engemede
200 кеше катнашты, 17 кеше чыгыш ясады. Bütün кешеләр бик матур фикерләр әйттеләр. Бөтенесен җыйнап кына без караганда инде, менә шушы яшьләребез тәртипле булсын дисәк, иң беренче бала дөньяга килгәч, без аңа күркәм, матур, мәгънәле исем бирергә тиеш. Моны бөтенебез дә кайгыртырга тиеш, загыслар белән бергә матур иттереп эш алып барырга кирәк. Бу мәсьәләдә безнең Балтач районында хайран уңай мисаллар бар, Аллага шөкер. Икенчесе, безнең әти-әниләрнең тапкан акчасы да хәләл булырга тиеш, ул акчага сатып алган ризык та хәләл булырга тиеш. Утырышны Россия Ислам институты ректоры, Бөтендөнья Татар конгрессы бюро әгъзасы Рафиq Мөхәммәтшә Мөхәммәтшин алып барды. Аннан Бөтендөнья Татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Ринат Закиров дин әһелләренә конгресс бүләкләрен тапшырды. Шулай киләчәктә дә бергә, милли оешмалар белән бергә эшләргә насыйп итсен. Менә кичәге, бүгенге чыгышлар барысы да шул хәтле әзерлекле, елдан-ел бу форумнарга килгән имамнарыбыз зур әзерлек белән белемнәренең артуын күрсәтәләр. Бу безнең гомумән шушы җыеннарның дәрәҗәсенең үсүе турында күрсәтә торган шатлыклы вакыйга. Киләчәктә шулай бергә булыйк, бердәм булыйк, без көчле булырбыз бергә булсак. Рәхмәт. Соңыннан Милли тормыш һәм дин 7-нче Бөтен Россия татар дин әһелләре форумының резолюциясе кабул ителде. Biz хәзер үзебезнең эшемне безне тәмамлау алдыннан һәр вакыттагыча резолюция кабул итәргә тиешбез. Безнең резолюция кабул итүнең инде бер тәртибе бар. Без сезгә таратылган резолюцияне нигез итеп кабул итеп тавышка куябыз. Аннан соң Бөтендөнья татар конгрессы менә шул секциядә булган тәкъдимнәрне җыя. Без Бөтендөнья татар конгрессының интернетындан проектын чыгарабыз. Сезнең белән фикер алышып, без аны тәгаен кабул итәчәкбез. Менә шуның белән килешсәгез, ул резолюция сезнең һәрберегездә бар. Шулны нигез итеп кабул итик. Аннан соң инде менә биредә яңгыраган фикерләрне язып, без аны җиренә җиткереп, Бөтендөнья татар конгрессының сайтында чыгарып, һәм шулай ук елдагыча бастырыла торган җыентыкта бастырып чыгарырбыз. Шул фикер белән килешәсезме? Шуңа күрә әйдәгез, менә бу милли тормыш һәм дин 7-нче Бөтен Россия татар дин әһелләре форум резолюциясын нигез итеп кабул итик. Биредә яңгыраган фикерләрне өстәп, без аны тәгаен бер резолюция рәвешендә бастырып чыгарырбыз. Шуның өчен кемдә кем риза, тавышка куябыз. Тавыш бирүегезне сорыйм. Бер тавыштан